Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Селимжанова бүгенге программада. Төзекләндерү турында хыялланалар. Безнең ишек алды программасы кайчан 8 март урамына барып җитәчәк һәм нинди эшләр башкарылачак. Кичә сәнәгать зонасы, бүген арт-объект, индустриаль скверның асылы ниде һәм ул кемнәрнең күңелләренә бигрәк тә хуш киләчәк. 250 еллык тарих, Баулы районының Яңа Шүте авылы үзенең юбилейын билгеләп үтте. 8 март урамындагы 17-нче йортта яшәүчеләр безнең редакциягә ярдәм сорап мөрәҗәгать итте. Аларның ишек аллары соңгы 10 елда бер тапкырда төзекләндерелмәгән. Җирле халык тротуарлар торышыннан, балалар мәйданчыгы һәм урам яктырткычлары булмаудан зарлана. Бирдә яшәүчеләргә безнең ишек алды программасы ярдәм итә ала. Халыкка никадәр сабыр булырга кирәк. Дети идут со школы и не могут нигде перепрыгнуть. То есть ни с этой стороны, ни с этой стороны. Нету дорожек. Җиһазлар музей экспонатлары кебек, дип шаярта 8 март урамындагы 17-нче йортта яшәүчеләр. Алар сүзләренчә 90-нчы еллар уртасында да бу тирәләр шундый кыяфәттә булган. Ишек алды активистлары арасында Лера Нуриддинова һәм аның кызы Гөлнара Курамшина да бар. Лера Нәҗип кызы балалар өчен аеруча борчыла. Нәниләргә уйнар урын юк ди ул. Шулай да төп проблема бераз булса да төзекләндерү эшләре булмау дип саный ханым. Биредәге балалар уйнарга күрше ишек алдына йөри. Өлкәннәр дә, нәниләр дә Герцен урамындагы 90-нчы йорт территориясенә көнләшеп карыйлар. Кайчан да булса, аларның да ишек аллары шундый ук матур һәм пөхтә булыр дип өметләрен өзмиләр. Өстәвенә халык сүзләренчә биредә яктырту да җитми. Җәен дә, кышын да бу урында караңгылык хөкем сөрә. Гөлнара Курамшина кыш көне булган хәлне искә ала. Ул чакта яктырткычлар юклыктан файдаланып, җинаятьче ханымның сумкасын урлаган. Кече архитектура формалары, ягъни эскәмияләр, балалар мәйданчыгы, шулай ук тротуарларны булдырырга безнең ишек алды программасы ярдәм итә ала. Быел төзүчеләр шәһәрдәге 78 ишек алдында эшләр планлаштырган. Шуларның 5-се инде төгәлләнгән. Беренче чиратта программага иң проблемалы территориялар керә. Здесь соблюдаем критерии и очень плохой дорожный. Без күп нәрсәне исәпкә алабыз. Моңа бик начар юл катламы, бөтенләй инфраструктура булмауда керә. Беренче итеп, иң нык җимелгән ишек алларына игътибар бирәбез. Разрушенные дворы мы включаем в первую очередь. Быел шәһәрдә чираттагы җәмәгать киңлекләрен төзекләндерү өчен тавыш бирү барышында әлмәтләр үз ишек алды өчендә тавыш бирә алдым. Әгәр урын күбрәк тавыш җыя икән, анда ремонт булачак. Яшәүчеләр районда шундый 9 территорияны исәпләгән. Проектта исә ишәү генә калган. Төшеп калганнар урынын проблемалы участоклар ала. Уңайлы мөхит быел 17-нче йортны читләтеп үтәчәк. 2023 елда ишек алдының проектка эләгү мөмкинлеге бар. Шулай булса, тротуарлар, яктырту һәм балалар мәйданчыклары белән бәйле проблемалар үткәндә калырга тиеш. 1 июльдән коммуналь хезмәтләргә тарифлар артты. Бу хакта журналистларга брифингда Татарстан Республикасы тарифлар буенча Дәүләт комитеты рәисе Александр Груничев хәбәр итте. Уртача алганда халык өчен коммуналь хезмәтләр өчен түләүләр 6,2%-тан да артмаячак. Тарифларны яңадан карау коммуналь предприятиеләрнең тотрыклы эшен саклап калу өчен кирәк. Тарифларга коммуналь инфраструктура объектларының тузуы исәпләп кертелгән. Корылмаларны камилләштерү һәм төзекләндерү өчен акчаны 29 оешма юнәлтә. Тарифлардагы чыгымнарның күп өлеше электр энергиясе һәм газ бәяләре арту белән дә бәйле. Алар су белән тәэмин итү, ташландык суларны агызу һәм җылылык белән тәэмин итү хезмәтләрен җитештерүдә катнаша. Наркотик мәддәләренең законсыз әйләнеше белән бәйле 15 җинаять. Урта уку йорты укучылары наркотиклар таратуда тотылган. Леногорскида тыелган мәддәләрнең законсыз әйләнешенә каршы комиссия утырышы узды. Фикер алышу барышында иң мөһим мәсьәлә – балалар арасында наркомания проблемасы күтәрелде. Аның белән көрәш юллары тәкъдим ителде. У нас работа в этом направлении ослаблена. Нету взаимодействия, нету комплексной программы, резервной программы, как дополнительные средства вовлечь для летнего периода для занятости наших детей. Балалар һәм яшьләр мәшгульлеге наркотикларга каршы комиссия утырышында фикер алышуның төп темасы әнә шундый булды. Комиссия әгъзалары фикеренчә, яшьләрнең җәйге ялат начар оештырылу сәбәпле кызлар һәм егетләр тыелган мәддәләр, исерткеч эчемлекләр һәм тәмәкегә тартыла башлый. Шәһәрнең ике популяр балалар лагере Дружба һәм Олимпия әлегә эшчәнлек җәелдерми. Шуңа күрә балаларның ял итү мәсьәләсе тагы да кискен булып тора. Комиссия әгъзалары парклар белән хезмәттәшлек һәм профилактик эш вариантларын актив тәкъдим иттеләр. Шәһәр прокуроры ярдәмчесе
Руслан Бекбов юбилейный паркында балаларга наркотикларга һәм башка җинаятләргә каршы көрәш турында кыска видеороликлар күрсәтү идеясе белән чыкты. Башкалар шәһәрнең спорт объектларын җәлеп итү турында сөйләштеләр. Мисал өчен, стадионда төрле уеннар оештырырга мөмкин. Полиция начальнигы урынбасары билгеләп үткәнчә, быел наркотикларның законсыз әйләнеше белән бәйле җинаятләр саны элеккеге дәрәҗәдә калган. Барлыгы 12 эш теркәлгән. Шулай ук район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Владимир Друг та чыгыш ясады. Ул проблемалы яшүсмерләрне ачыклау, алар белән шәхси эш алып бару мөһимлегенә басым ясады. Җәйге каникуллар дәвам итә. Зәй районында балалар лагере инде 2нче сменасын ачып җибәрде. Адилә Борханова ачу тантанасында булып кайтты. Вторая смена в летнем лагере «Созвездие» объявляется открытой. Йылдызлык балалар ял һәм сәламәтләндерү лагерында тантана. Биредә 2нче смена ачыла. Җәйге ялга әзерләнгән учреждение үзенә 120дән артык малай һәм кызны кабул иткән. Алар 4 отрядка бүленеп, спорт, мәдәни чаралар, ярыш, бәйгеләр белән 21 көн дәвамында ял итәчәк. 11 әйдәман балаларның һәрбер көнен бәйрәм рухында файдалы итеп уздырырга тырыша. Созвездие лагеріне 2нче сменаны ачып җибәрдек. Безнең лагерьдә 123 бала, 4 отряд һәм 11 сотрудник. Зәй балаларының ялы лагер тормышы район җитәкчелегенең һәрвакыт игътибар үзәгендә. Мин Азаль коллектив ансамблендә катнашам. Без Созвездие исемендәге фестивальдә катнашабыз. Шуның өчен бу лагерның исеме дә миңа бик якын. Быел лагерь балаларны кайбер үзгәрешләр белән каршы алган. Зәйнең 370 еллык юбилеен цифрлаштыру елында маганнар. В этом году действительно была проведена большая работа по подготовке. Быел чыннан да лагерга әзерлек буенча зур эш башкарылды. Бездә изоляторлы медицина үзәге, сакчылар йорты, аерым хезмәткәрләр яши торган бина барлыкка килде. В этом году это медицинский центр с изолятором. Җәй дәвамында малайлар һәм кызлар сәламәтлекләрен ныгытып, яңа уку елына җитәрлек көч туплаячак. Әйдәманнар аларның һәрбер көнен бәйрәм рухында файдалы итеп уздырырга тырыша. Бу җәйдә биредә 4 сменада 500гә якын баланы ял иттерү планлаштырыла. Адилә Борханова, Ангелина Санникова, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре. 8000 квадрат метр шәһәрдә яңа иҗтимагый киңлек ачылды. Сәнәгать скверы юкка гына үз исемен йөртмим. Ул Котельня территориясендә урнашкан. Сәнәгать объекты янында ботаника бакчасы, пар һәм экстремаль спорт төрләре өчен мәйданчык та бар. 2 елга сузылган әзерлектән соң алтын алмалар турында киятләр проектының яңа арт-объекты шәһәргә тапшырылды. Читләштерелгән сәнәгать территорияләре һәркем өчен кирәкле булган иҗтимагый киңлеккә әйләнә аламы? Сәнәгать скверы моны раслый. Яңа иҗтимагый киңлекне булдыру тарихы 2018 елга ук барып тоташам. Ул вакытта Котельня территориясендә алтын аламалар турында киятләр проектының беренче иҗаты барлыкка килде. Нефть барлыкка килү теорияләре үзе генә дә 2000 квадрат метр дивар мәйданын били. 2 елдан соң аңа нокта лазер инсталляциясе өстәлде. Соңрак рәссамнар һәм мәктәп укучылары урында ботаника бакчасы булдырды. Һәм менә бары тик вакыт эш, урам җиһазларының килүен көтәргә һәм экстрим паркны тәмамларга гына калды. Сәнәгать скверы арт программаның иң зуры санала. Скверның мәйданы 8000 квадрат метр. Башкача әйтсәң, 2 футбол кырын тәшкил итә. У нас шикарнейшая велоинфраструктура, но есть еще ребята, которым не хватает вот этого адреналина, драйва. Они хотят чего-то более такого интересного, более экстремального. Экстрим парк эчендә урын табылды. 1200 квадрат метр. Бу уртача футбол кырының ширеге. Җиһазларның барысы да бетоннан ясалган. Хәзер әлмәтлеләр тыныч булалар. Урам спорты белән шөгыльләнүче яшьләрнең үз мәйданчыклары бар. Димәк, урам җиһазлары башка зыян күрмәячәк. Спортчы экстремаллар мәйданчыкның сыйфатын бәйләде. Скейтборд, роликлы тимер аяк, самокат һәм велосипедта йөрүчеләр сәнәгать скверына турнирда көч нашырга җыелды. Катнашучыларның берсе Антон Звягинцев, профессиональ скейтбордчы һәм миллион язылучысы булган блогер. Ул мәйданчыкны ачылышка бер көн кала сынап карарга өлгергән. Егет сүзләренчә, экстрим парк мәскәүләрдән һич кенә дә калышмый. Киләсе профессионал Екатерина Шенгелия, спортчы үз тактасында Европа һәм Россиянең иң зур турнирлары буйлап гизгән. Хатын-кызда мәйданчыкның сыйфатын уңай бәйләде. Рәсми ачылыштан соң караңгы төшкәч, скверда йөртүчеләр программаның иң гадәти булмаган объектларының берсе лазер инсталляциясын күрә алды. Әлбәттә, нефтчеләр һәм стрит-арт тикшерүчеләрнең уртак проекты 5 елга исәпләнгән. Быелгысы ахыргы. Баулы районының яңа Шүте авылына 250 ел тулды. Юбилей хөрмәтенә биредә сабан туй оештырдылар. Бәйрәм кунакларын бай программа көтте. Чарада безнең иҗат төркеме дә булды.
Бәйрәмне Татарстанның атказанган артисты Илназ Бах яңа шүте турындагы җыры белән башлап җибәрде. Бу көнне сәхнәдән җирле халыкка карата мәртәбәле кунаклар исеменнән бик күп җылы теләкләр яңгырады. Җыелучыларны Баулы районы башлыгы исеменнән аның урынбасары Ринат Хәмидуллин котлады. Сезне барыгызны да шушы зур, олуг юбилей белән тәбриклим. Карагыз әле күпме халык җыелган шушы майданда. Бу безнең шүтебезгә хөрмәт. Бәйрәм мәйданчыгында юбилей һәм туган көннәрен бәйрәм итүчеләрнең котлау тантанасы узды. Шулай ук чараны оештыруга зур өлеш керткән игенәчләргә дә аерым рәхмәт сүзләре җиткерелде. Бәйрәм кунакларын Илназ Бах, Гүзәл Идрисова, Татарстан һәм Башкортстанның халык артисты Салават Фәтхетдинов та үз чыгышлары белән сөендерде. Өлкәннәр дә, балалар да төрле уеннарда, конкурсларда катнаша алды. Милли көрәш буенча ярышлар да шунда ук үтте. Менә 2008 елдан бирле менә безнең шундый күмәк команда дип әйтәсе килә, егетләр, кызлар. Менә ел сайын безнең үзебезнең авылда шундый бәйрәмнәр үткәрәбез. Сабан туйларын, кичке бәйрәмнәрне, авыл көннәрен, һәм инде бүгенге авыл көнен, ул инде теге күләме дә зуррак булды бит инде. Бу атнага Әлмәттә узачак шәһәрнең мәдәни мөхите проекты кысаларында чаралар афишасы билгеле. 8 июльдә Каракүз скверында Санкт-Петербург гитарчысы Евгений Красныхны ишетергә мөмкин булачак. Яшьлек скверында дөнья халыклары биюләре дип аталган мастер-класс узачак. Драма театры кашындагы мәйданда Мәскәүдән Дмитрий Ларичев, шарлауклы балаларда музыка көйләтү студентлары, Агни янындагы скверда Виктория һәм Евгений Макитрук чыгыш ясаячак. Саулык паркында балалар өчен анимацион программа оештырыла. 9 июльдә яшьлек скверы һәм Саулык паркында да балалар күңел ача алачак. Шул ук көнне Каракүз скверы шарлауклы балаларда, драма театры артында, Агни янында һәм Түбән Мактама мәдәният йорты кашындагы мәйданнарда артистлар чыгышлары планлаштырылган. Исегезгә төшерәбез, күңел ачу программасы һәр атнаның җомга һәм шимбә көннәрендә кичке сәгать 6-дан 8-гә кадәр дәвам итә. Тағы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән телекомпаниянең рәсми сайтында таныша аласыз. Без һәр социаль челтәрдән хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар, кабат очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.